Ничек турникта күтәрелергә? Хәерле көн дуслар, элемтәдә Илнар Шәрәфетдин һәм әйдәгез, күнегә башлыйк. Беренче адым. Тәбәшәк турник табабыз һәм шушындый рәвештә 10 тапкыр кабатлау эшләргә өйрәнәбез. Әгәр дә туры аяклар белән эшләргә уңайсыз булса, аякларны бүкләп эшләргә мөмкин. Икенче адым. Буегыз җитәрлек бийеклектәге турник табабыз, сикереп менеп күтәреләбез һәм мөмкин кадәр әкрен кире төшәбез. 10 тапкыр эшләргә өйрәнәбез. Өченче адым. Идәннән 15-20 тапкыр этенү күтәрелүне күбәйтүдә, үзләштерүдә шулай ук бик яхшы булыша. Күнегәбез ва дәвам итәбез. Өстәмә киңәш. Әгәр дә сезнең фитнес эрзинкә булса, шуның ярдәме белән баштагы мәлдә күтәрелә башларга мөмкин. Искә алынган адымнарны даими рәвештә кабатлап торсагыз, нәтиҗә озак көттермәс. Сезгә уңышлы күнекмәләр теләп калам. Исәнлеккә.